Именно утыртылган агачлар иде бу, безнең бабайлардан калган бу. Әфганстан сугышында һәлак булган кайбычлылар истәлегенә ачылган һәйкәл бу. Шуның янәшәсендә күп еллар 50-дән артык каен агачы үскән. Агачларны декабрь башында кискәннәр. Хәзер аларның биредә берсе дә юк, барысын да җыеп алып киткәннәр. Бары тик төбе тамырлары калган һәм инде ботаклар җирдә аунап ята. Фирзон Төхвәтуллин һәйкәл янәшәсендә Әфганстанда хезмәт иткән дуслары белән еш җыела торган була. Яуда калган иптәшләрен дә искә алганнар, укучылар белән очрашулар үткәргәннәр. Бу безнең бабаларыбыз утырткан. Шуннан соң безгә тапшырылды бу аллея. Монда без балалар тәрбияли идек. Патриотический час буенча. Менә без хәзер кая тәрбияләргә кирәк монда? Бу безнең хәзер ничек дип аңлата да алмыйбыз инде сезгә. 15 февральдә җыела торган иде башта. Монда җыелып, чәчәкләр куеп, веноклар куеп, вечный огоньны яндырып, монда сөйләп, җырлар җырлап. Безнең районныкы җегетләр генә җыелмый иде, Апас районыннан киләләр иде. Аллеяда үсеп утырган каеннар кемгә комачаулаган? Ветераннар район башкарма комитетына, полиция һәм прокуратурага мөрәҗәгать иткән була. Ләкин бер кайда да төгәл җавап таба алмыйлар. Бүген вәзгыять безнең иҗат төркеме районга килгәннән соң үзгәрде. Район башлыгы ветераннарны шәхсән кабул итте. Сорауларына да җавап бирделәр. Район башлыгы белдерүенчә, киселгән агачлар башкаларга куркыныч тудырган, җитмәсә анда күпләп каргалар оялый торган була. Бик куркыныч хәлдә. Ул каенның башында инде дөресеннән әйткәндә каргалар да ялаган иде. Шул памятнигесенә үзләренең эшләрен дә эшләп тордылар. Инде без менә авыл советы белән киңәштек тә, решение чыгардык. Бу агачлардан котылу. Бүгенге очрашуда һәркем үз фикерендә калды. Әфганчылар безнең белән киңәшләшеп эшләмәделәр ди. Ә район башлыгы үз чиратында язын яшь агачлар утыртылачагын әйтте. Киләчәктә матур гына парк ясыйбыз. Ул менә безнең күргәнегезчә Җиңү паркын ясаган идек быел. Икенче елга инде икенче очередьте дип әйтергә кирәк. Бу памятник, бу парк Победы шул һәйкәлгә барып терәләчәк. Әфганчыларның полициягә һәм прокуратурага юллаган гаризасына да җавап килеп ирешә. Агач кискәндә канун бозалар. Хәзер әлеге хәл белән тикшерү комитеты да кызыксынган. Димәк, бу эшкә әле нокта куелмаган. Кайбыч районыннан Руслан Хусендинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.